Ул ноябрь иде. Салкын, шыксыз. Ә мин кечкенә генә 5 яшьлек кыз. Сапоги белән атлап, садиктан кайтып бара идем елап. Тыштан таудан, мендем шуннан. Менә инде матур итеп, Дәвәтинең өе басып тора мине көтөп. Килеп кердем, җылыйм, акрам, кулда шигырь, канга баткан. Әнием авырып кроватта ята. Нәрсә булды сиңа, бала? Әни, миңа апа сукты. Барма әни янына дип сүкте. Тотып торды мине кулдан. Әйтте, бер нәрсә аңламыйсың син надан. Юк, мин барам дип әйттем. Ул миңа битемә сукты, ә мин синең янга йөгердем. Әни елый, мин дә елыйм. Кочаклап алдым да ычкындырмыйм. Кая аңларга миңа ул вакытта? Кая акыл булсын бала чагымда? Әнине соңгы тапкыр кочаклап яттым мин җылы кочагында.